Selam selam dostlar. Исәнмесез, хөрмәтле әти-әниләр, әби-бабайлар. Тапшыруына караучы барлык тамашачыларыбызга кайнар сәлам. Сәнгәр экраннарда кабаттан балалы солянка хит парады. Без сезнең өчен нинди тема әзерләдек әле? Без бүген сезнең белән күңелгә аеруча якын бәйрәмнәр турында сөйләшәчәкбез. Әлбәттә, бар тик сезгә иң беренчедән TMTV каналын кабызырга һәм безне карарга сезнең белән бүген мин абыйгыз Рамил Шарапов. Мин Ясминә һәм мин Наилә. Башлыйбыз. Дуслар, хөрмәтле тамашачылар, бераз гына күңелсез вакыт, чөнки без бу атнада хит парадтан төшеп калган клипны күрсәтергә тиешбез. Без аны киләсе хит парадларында көтеп калачакбыз. Экранда Самир Гобайдуллин. Бүген минем кәефем бик әйбәт. Ә мин беләм моның сәбәбен. Премьераны каршы алабыз, дуслар. Юллар узды,
Чират Азалия Гыйләҗевада. Азалия туганнарын бик ярата. Туганнары җыелган көнне Азалия иң бәхетле кеше дөньяда. Туганнар еш көне яңа елда җыела. Яңа ел берләштерә туганнарны. Хәзер Азалияның клибын карап китик, дуслар. Дуслар, сез әзерме? Камераларыгызны ачып куйдыгызмы? Тавыш бир тизрәк. Экранга чыккан QR кодка камераларыгызны тибеп, тизрәк яраткан җырчыгыз өчен дөрестән дә тавыш бирегез. Шылтыр-шылтыр җырлап кына аккан, килдем әле шишмә янына. Сулар түгел, моңнар җыеп алдым. Белдерәме минем ушыма шишмәнең ул сулары, тасмалардай озын аппак юллары. Бер кайчан да тынмасыннар җырлары, барып җитсен күңелләргә моңнары, җыр моңнары. Шишмә башы тиккән йөрәк сымак, ташлар ярып чыга сулкылдап. Кояш яктыр сында көзге төсле, көмеш суы китә шылтырып моң шишмәнең ул сулары, тасмалардай озын аппак юллары. Бер кайчан да тынмасыннар җырлары, барып җитсен күңелләргә моңнары, җыр моңнары. Шишмә моңы күңелләргә якын, әле аны тыңлап
бешкәнгә әллә инде ул чыкканда килеп моңлы суын учлап эчкәнгә бу шишмәнең ул суларын тасмалардай озын аппак юллары бер кашанда тынмасыннар җырлары барып җитсен күңелләргә моңнары җыр моңнары ул шишмәнең бу сулары тасмалардай озын аппак юллары бер кашанда тынмасыннар җырлары барып җитсен күңелләргә моңнары җыр моңнары Киләсе җырчыбызны каршы алыйк. Үзе дә сөйкемле, клибы да шын бәйрәм шикелле. Әминә Сабирова, сүз сиңа. Урамнарда калыр яуын, миңа рәхәт күңелем. Чөнки яңа ел бәйрәме, яңа ел көне.
Kızlar, siz bilasizmi, kelasi klipten nindi duet bular hali? Bilmeymiz, o'zing ayt Ramil aboy. İ'tibor bilan tinglaymiz. Ayza ham Karima Mustayeva. Hozir birgalab ularning klipini ko'ramiz. Aşıp yeri ballanarda algırı kübeler Anım belen oynavada rehdegin bergeler Şişkelerden albagırlı takıyalar üremen Oynap şırlap dual yakta bakıtı besemen Beklerim minem kebip dual yakkı belegen Aşıp aşıp oynap yerim balaşağım tüneler Beklerim minem kebip dual yakkı belegen Aşıp aşıp oynap yerim balaşağım tüneler İreklemin kübelekte tüpes keşirimde Mina da bir tuğan yağım bir ol gergene Şişkelerden ağladırı takıyalar üremen Oynap şırlap tuğan yakta bakıtı besemen Beklerim minem kebip tuğan yakkı belegen Aşıp aşıp oynap yerim balaşağım tüneler Beklerim minem kebip tuğan yakkı belegen Aşıp aşıp oynap yerim balaşağım tüneler Beklerim minem kebip tuğan yakkı belegen Aşıp aşıp oynap yerim balaşağım tüneler Beklerim minem kebip tuğan yakkı belegen Aşıp aşıp oynap yerim balaşağım tüneler Beklerim minem kebip tuğan yakkı belegen Aşıp aşıp oynap yerim balaşağım tüneler Alдағы позицияда Камрия дуеті. Мен білем, көбелнен гиралкан беремен. О, нинди? Яңа ел беремен. Тоқталы, туған күн түгіл мекен? Камил әйтті, яңа елда барлық хыялар шыңға ашады. Бір хыялы шыңға ашқан әне дуэт клибын қарап кетик. Kırkazıları yaralap, kırkazıları yığlap, kanğıldaşıp aşan göz yetkeş. Kırkazıları yaralap, kırkazıları yığlap, kanğıldaşıp aşan göz yetkeş. Yürek
Йылдыз шығыбыз Зөһрә яңа ел бәйрәмен түгел, туган көн бәйрәмен нык ярата. Әйе, дуслар, туган көндә шундый рәхәт. Бөтен кеше сиңа бүләкләр тапшыра, күңелле бәйрәм сиңа багышлана, игътибар үзәгендә бары тик син. Зөһрәнең туган көне бүген түгел, тик алайда ул игътибар үзәгендә. Чөнки хит парадыбызны дәвам итәчәк. Әгәр кошлар булмаса, күңелсез яшәүләр, актан киенмәс иде авыллар, шәһәрләр, ясый да алмас идек без кар бабайларны. Ничек тә шуар иде җаным белән чаңгы, ничек тә шуар иде җаным белән чаңгы. Әгәр кышлар килмәсә, булса җәйләр генә, өелмәс иде таулар, кызык түгел бердә. Килмәс иде яңа ел, ул килә, килә, әйдә әле каршыла, әйдә әле каршыла, Әгәр кошлар булмаса, күңелсез яшәүләр, актан киенмәс иде авыллар, шәһәрләр, ясый да алмас идек без кар бабайларны. Ничек тә шуар иде җаным белән чаңгы, ничек тә шуар иде җаным белән чаңгы. Килмәс иде яңа ел, ул килә, килә, әйдә әле каршыла, синдә. Әйдә әле каршыла, синдә. Чирата курайчылар, мин аларның үземнең туган көнемдә чыгыш ясауларын теләр идем. Наилә, син бигрәк беләсең кемнәрне чакыргаймы? Мен ан беләм. Кайчандыр булса синең хыялларың шыңга ашачак. Әйме? Кураучылар да әзер булып синең туган көнгә килерләр. Әлегә алар экраннарда курайчылар төркеме.
Шешебез Мәликә Нусова бүләкләр ярата. Бүләкләр яратканга күрә, күңелгә иң ятышлы бәйрәм ул Яңа елды. Аның клибада үзе бер бүләк дуслар. Кемиртүк назлап уята, һәр чак ярдәмдә, ни булса да аңлый белә, әни әлбәттә. Йомшак була назлы йөзле, ягымлы сүзле. Дөньяларда юк башкалар, әни шикелле. Әни янда булган чакта, һәр чак елмаям. Әни ничек мин дә шулай аны яратам. Йомшак була назлы йөзле, ягымлы сүзле. Дөньяларда юк башкалар, әни шикелле. Дөньяларда юк башкалар, әни шикелле. Кызлар, әйдәгез бер уен уйнап алабыз. Нинди уен, Рамил абый? Мәсәлән, Ясмина үзенең яраткан бәйрәмен әйтми, ә без аны үзебез белергә тиешбез. Кызык уен, текстка бик авыр булыр бит. Ә без Рамил абый белән икәүләп тиз генә белербез синең яраткан бәйрәмеңне. Әйе, ә инде бәйрәмне белгәнче, әлегә Ясминәнең бик матур клибын карап итәбез.
Алдағы катышучыларның яраткан беремнәре бик күп. Әлбәттә бик күп. Монда инде сабан туйда, туган көндә, калган бәйрәмнәр, хезмәт бәйрәмнәре дә керә. Күп. Игътибар экраннарга дуслар. Кайылган кышкы урамнарда әйтерсең ак юрган ябылган. Җебелди кар кояш нурларында, шундый йомшак чиста бакар. Ап-ак кар бөртекләренә кат-кат мин карап куямын. Ап-ак кар бөртекләре урасынлар дөньяны. Ап-ак кар бөртекләренә кат-кат мин карап куямын. Ап-ак кар бөртекләре урасынлар дөньяны. Тып-тын гына ява күбәләктәй, чәчләргә һәм керфекләргә кар. Азына шаян җил исеп куйса, әйлән-бәйлән уйный ап-ак кар. Ап-ак кар бөртекләренә кат-кат мин карап куямын. Ап-ак кар бөртекләре урасынлар дөньяны. Ап-ак кар бөртекләренә кат-кат мин карап куямын. Ап-ак кар бөртекләре урасынлар дөньяны. Җем-җем килгән нәфис сакалларда күпме ямьләр, матурлыклар бар. Мин очар идем шул карлар кебек, күзем белән алчы ап-ак. Ап-ак кар бөртекләренә кат-кат мин карап куямын. Ап-ак кар бөртекләре урасынлар дөньяны. Ап-ак кар бөртекләренә кат-кат мин карап куямын. Ап-ак кар бөртекләре урасынлар дөньяны. Урамнарда ап-ак кар, аклык сафлык билгесе. Шушы ап-ак карлар белән барчабызның да күңелләренә аклык кына иңсен иде. Ап-ак кар бөртекләренә кат-кат мин карап куямын. Ап-ак кар бөртекләре урасынлар дөньяны. Безне социаль челтәрләрдә күзәтеп барасызмы? Анонслар, актуаль яңалыклар, кызыклы сәхифәләр. Буларны иң беренчеләрдән булып белегез әле. Хәзер Җиңүчене билгеләр өчен чыгышларны искә төшерәбез. Айрым-айрым еллар чакларда бергә җырлап гомер итәбез. Бер кемем юк минем синең кебек. Яфрика яңа юллар, сәлам биргән
Uzun apaq yolları bir qo'shanda tinmasinlar jırları barib жетsin ko'ngillarga ming'nari jir ming'nari Yangi yil yangi o'tlar ho yangi yil yangi qarlar ho saviysan guli do'stlar eng yaqin do'stlar Yangi yil yangi o'tlar ho yangi yil yangi qarlar Bakırım benim kabip tuğan yakı belege Aşıp aşıp oynap yerim balaşalım tüneler Yürek erenip kala Yürek sıkrap yana Bir gazları kebek Sin gitgeç Nişik de şu var idi Şana bilen şangı Nişik de şu var idi Şana bilen şangı Әни янда булган чакта Әр чак елмаям Зур ышанычлар алып Килсен безгә яңа ел Акырдай бәхетле Булсын безнең яңа ел Ап-ап кар бөртекләренә Кат-кат мин карап куямын Ап-ап кар бөртекләре Урасынлар дөньяны Лиана Гыйфәтуллинаның яраткан бәйрәмен беләсезме? Мин беләм, ул яңа ел. Аның сөйләве буенча, яңа ел ул бик мөгъҗизалы һәм серле бәйрәм ди. Аның клубы да шундыйрак, дуслар. Рәхәтләнеп сулыш алып Көйлим ана телемдә Миңа кушылып җыр суза Һәр агач һәр гөлемдә Шушы телдә әби бабам Аралашкан сөйләшкән Мин тугачта әти әни Балам дип эндәшкән Үз илемнең үзе баласын Үз җырымда үз көем Миңа канатлар бирүче Ул минем туган телем Бишек моңа белән кергән Ул минем горур
Шуны сагынсам да, ләкин тапшыруны тәмамлыйсы килми. Шулайрак шул. Кызлар, әйдәгез моңсуланып утырмыйк, чөнки Балыл Солянка хит парадының алда иң кызыклы тапшырулары көтә. Нәрсә дип әйтгәндә, бүген сезнең белән мин абыйгыз Рамил Шарапов. Мин Наиля Славина. Һәм мин Ясмина Гарипова булдык. Пока-пока!